Hörmәтле Башкортстан халкы, һеҙгә передовойдан егеттәр бик күп зур сәлам әйтәләр. Ошо хәлде ишеткәс, без һеҙгә видео язма язырга булдык. Алай булмай. Кемнең кулында кораллар бар, ябай халыкты тукмайлар. Этте, мусорды этте бәргән һымак кешеләрде этте бәрәләр. Если һеҙ шул хәлде бетермәһәгеҙ, ана монда 70%-тан артык башкорт халкы кугышып йөрөй. Үзенең иле өсөн, исе ошо хәл бетмәһә, без әйләнәбез дә Башкирияга алайга кайтабыз. Ана шунда икенче сүзләр буласак. Икенче һөйләшүдәр. Һеҙ анда алай итеп йөрөгән сымында безнең бергә килеп, безгә ярдәм итегез. Ябай халыкларны нисек әрләп тукмап йөрөйһегез. Ул эш түгел. Борылһак, һеҙгә бетте баш буласак. Һаумыгыз, хөрмәтле Башкортстан халкы. Шуңнан һеҙгә зур сәлам. Был бүгенге хәлде ишетеп, безнең өйдәге ата-әсәләрне тукмайлар. Без монда нинди күңел менән угышып йөрергә тиешбез. Если ошоны туктамаһа, без борылабыз Башкортстанга. Безне берәү дә туктата алмаячак. Бұл беренчегә түгел уже. Безнең тоже йөрәк бар, безнең тоже семья, өйдәгеләр. Без бунда булай итеп йөри алмайбыз. Если һеҙ хотите, хуш буласак. Только монда түгел уже бездә.